Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Идел-Урал комитетында һәм Идел-Урал татар легионында фашистларга каршы яшерен оешма төзегән, легионерларны немецларга каршы кораллы восстаниегә чакырып, листовкалар тараткан, Германия коммунистлары белән яшерен элемтә тоткан, кораллы восстание оештырып әсирләрне совет партизаннары ягына чакырырга индәгән, Герман командованиесенең зур ышанычыннан явызларча файдаланып, Рейхка каршы кырткычлык эше алып барган өчен Гайнан Кырмашев, Фуат Сайфелмәлеков, Абдулла Алиш, Фуат Булатов, Муса Гымәров, Гариф Шабаев, Әхмәт Симаев, Абдулла Батталов, Зиннәт Хасанов, Әхәт Атнашев, Сәлим Бухаровны үлем җәзасына хөкем итәргә. Кремлинда еріне мен 1942 елда келіп лектім. Бик нык ябыққан едім. Кухняда эшләп йөрүче Гайнан Кырмаш белән таныштым. Ул миңа япышкан бәрәңге, яшегендер яфрагы, я маргарин кагаз алып киләйде. Аны ут өстендә тотсаң, май ереп чыга. Кырмаш мине кырыю бүлегенә урнаштырды. Кырыю бүлеге крепость эчендә иде. Ике катлы, беренчесендә мунча, икенчесендә кырыюалар. 35-40 кеше эшләдек. Лагерьга шуннан көн сайын 15ләп шинель, гимнастерка, шалбар һәм эчке кием алып чыгабыз. Аларны капут командада эшләүче әсирләргә бирәбез. Әсирләр кием салымны Польшадагы партизаннарга җибәрә. Партизаннар безгә тәмәке, азык-түлек юллый. Кыска вакытта ике складтагы киемнәрнең яртысы бетте. Склад мөдире немец офицеры иде. Киемнәрне югалткан өчен аны фронтка җибәрделәр. Бу яшерен оешманың башлангыч эшләреннән берсе иде. Ватанга берилгән ышанычлы егетләрне капеллага тупладык. 13 кеше җыелды. Абдулла Батталны шагыйрь дип таныштырдык. Ул күп шигырьләрне яттан белә иде. Зиннәт Хасановны җырлый белмәсә дә, хор солисты дип атадык. Ул Гайнанның якын дусты, тәптепле, тәвәккәл кеше, фашистларны бөтенләй күрә алмый. Гариф Фәхретдиновны филармония җырчысы дип атадык. Аның консерваторияда укы түгел, Казанны да күргәне юк. Әсирләр Гарифның җырлавын аеруча ярата иде. Тора-бара Муса аңа татар җырларын өйрәтте. Һәм ул Муса Гайнан язган пьесаларда төп рольләрне уйный башлады. Фуат Сайфелмәлековны җырлый белмәсә дә, хор артисты дип атадык. Ул сәяси яктан тәҗрибәле кеше иде. Чыгышлары вакытында көлкеле сүзләр белән әсирләргә гитлерчыларның җиңеләчәген аңлата. Немецлар берни сизми калды.
Закламы Берлинга музыкаль капелла белән экскурсиягә җибәрделәр. Моны Муса Җәлил оештырган иде. Һәм инде әлбәттә Берлинның иң атаклы зоопаркында күрсәттеләр. Хайваннарны карап йөргән арада Муса Җәлил безнең янга килде дә, юк бар сөйләгәндәй булып, миңа һәм Гайнанга 2 пачка листовкалар тоттырды. Көрәшне ничек дәвам итәчәгебезне сөйләштек. Экскурсиядан һәммәбез канатланып кайтты. 8 августта яшырын киңәшмә булды. Муса поляк партизаннары белән бәйләнеш турында әйтте. Легионда баш күтәреп, коралларны алып, атлы артиллерия белән партизаннар ягына чыгу турында сүз кузгатылды. Һәрберебезгә задание бирелде. 9 августта кабат җыелдык. Абдулла Баттал һәм Синнат Хасанов Берлиннан алып кайткан листовкаларны тараттылар. 10 августта Муса кинәт юкка чыкты. 11 августта безне репетицияга җыйдылар. Бер бүлмәгә ябып сорау алырга керештеләр. Соңыннан белдек. Безне сатканнар, листовкаларны табып алганнар икән. 40-тан артык кешене кулга алдылар. Варшава төрмәсенә озаттылар. Ялгыз камераларда утырдык. Күп мәртәбәләр кыйнадылар. Бер-беребезгә яла ягырга тырыштылар. Мин барлык кыйнауларны, җәберләүләрне сыкыраммыйча күтәрдем. Нәрсә генә сорасалар да һаман бер җөмләне кабатладым. Мин гади солдат, әсирлеккә төштем. Бернинди яшырын оешмалар, бернинди яшырын листовкалар турында бер нәрсә дә белмим. Мин гади солдат. Мин гади солдат, яшырын оешма листовкалар турында берни дә белмим. Мин гади солдат, яшырын оешма листовкалар турында берни дә белмим. Мин гади солдат. Татарстан Республикасы Язучылар берлеге рәисе Данил Салихов. Добрый день, дорогие казанцы, гости города. Хайырлы көн, хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле туганнар. 1944 ел 25 август Палашның балтасыннан татар шагыйрьләренең каны ага. Әйе, моннан 74 ел элек татар улларының туган җирнең азатлыгы өчен, аның бөтенлеге өчен, bütün milletlerinin телен тигез күрер өчен милләт егетләренең каны гильотина балтасыннан ага. Җир шарында мондый хәлне әле бер генә милләтнең дә күргәне юктыр. Моны 11 татар җегете үзләренең башларын безнең тыныч тормышыбыз өчен, безнең телебез өчен, динебез өчен салдылар. Биргә килгән барлык халыкны мин язучылар берлеге исеменнән, биредә килгән язучылар исеменнән олуг рәхмәтемне белдерәм. Барыгызга да тыныч тормыш, күгебез аяз, җир шары бүтән мондый вахшилекне күрмәсен иде дигән теләкләр белән сезнең алдыгызда үземнең сүземә нокта куям. Рәхмәт барыгызга да. Сейчас слово представляется заместителю министра Персовой Светлана Глебовне, извините, пожалуйста. Добрый день, уважаемые гости, дорогие друзья. 25 августа 1944 года
11 джалилевцев были казнены в тюрьме Плёцензея в Берлине на гильотине. В графе обвинения в карточках осужденных было написано «Подрыв мощи, содействие врагу». Казнили Джалиля 5-м. Время было 12:18. Джалиль догадывался, как отнесется советская власть к тому, что он побывал в германском плену. В ноябре 1943 года он пишет стихотворение «Не верь», которое адресовано жене, и начинается строчками: «Коль обо мне тебе весть принесут, скажут, изменник он, родину предал. Не верь, дорогая, слово такое не скажут друзья, если любят меня». В этом году мы отметили 112 лет со дня рождения Мусы Джалиля, величайшего поэта татарского народа и гордости всех россиян. Его поэзия, одухотворенная высокими человеческими идеалами, наполненная горячей любовью к людям, нашла дорогу миллионам сердец. Муса Джалиль – честь и достоинство отечественной культуры, мастер уникального лирического дарования со своим особым философским мировосприятием, с пророческим стремлением к истине. Поэзия Джалиля несет правду жизни, зовет к борьбе за идеалы, за справедливость и свободу. Подвиг джалилевцев останется для молодого поколения неприходящим, бессмертным образцом человеческого мужества, стойкости, самоотверженности и беззаветной любви к своей родине и к своему народу. Благодарю всех, кто пришел почтить память, и желаю вам всем мирного неба, добра и благополучия. Спасибо. Татарстан Республикасы Муса Джалиль премиясы лауреаты, халық шағиры Ринат Харис. Ровно 62 года тому назад вот на этом историческом холме великий Муса Джалиль превратился в бронзовый, величайший памятник гордости не только татарского народа, не только всего советского народа, но и всего мира. Мин менә шушы һәйкәлгә багышлап бүген бер шигырь укыйм, аны махсус бүгенге көн өчен яздым. Җәлил һәйкәленә. Шәнешкеле тимер чыбык буган көчле аякларын, кулларын, күз карашы гареш катларында. Омтылышы якты, югары. Менә ұшып китәр сыман, эшкә җигеп рухын, җигәрен, ләкин никтер ұша алмый тора, нидер тота аны, җибәрми. Әйтерсең лә иңнәренә баскан, аны үргә кадап калдырып, татар халкы зурлык борчулары, Казан җире хәтле авырлык. Ұшып китмә, Җәлил, тор шушында, каты тотып, бугау изеген, бугау изегеннән бизәк кыеп, горурлыгым йөзен бизимен. Рәхмәт сезгә. Халыкара конкурслар лауреаты Сөмбел Сиддыкова, концертмейстер Екатерина Болотнова.
Тегелға көшуіміз союздаш авиация Берлинға хүжім еткен вақытта болды. Бомбалар шорды түрме соқшылары қорқышып подвалларға қошылар. Тұтқындар соқшылар юқлықтан пайдаланып, тәрәзәләргә ябырыла, түрме тавыш белән тула, барсы да кычкыра, дусларын, таныш белешләрен, якташларын эзлиләр. Шул меңләгән тавыш арасында сиңа үзеңә кирәкле кешенең тавышын табырга кирәк. Бер вакыт мин кемнеңдер синий платочек көен сызгыруын ишеттем. Үзем дә кушылып сызгырып җибәрдем. Рушат Хисаметдинов, ветврач Алматадан. Син үзең кем? Капитан Русанов белән мин шулай таныштым. Аның көннәре санаулы калган иде. Муса Җәлил турында сорадым. Ул молодец. Молодец, нахтыра. Прокурор Ашар әйткән. Син белән турында нәрсә сөйләшим? Мин коммунист, син фашист. Құрмаш минем үшін дус қына түгел, мин аңа исән қалуым үшін бурышлы. Бір вақыт Тегел түрмәсендә мине аңымны югалтқанчы кыйнадылар. Икенче көнне тикшерүче юхаланып сөйләшә башлады. Кызгана мин сезне ди бу. Сез бит укымышлы кеше. Ник үзегезне болай интектерергә? Безгә барсы да билгеле. Иптәшләрегез барсында сөйләп бирде. Сез дә сөйләгез, хәлегезне җиңеләйтегез. Әмин гел үз сүземдә тордым, берни дә белмим дим. Тикшерүче шунда сүзне Құрмашка күчерде. Сез аны яклап маташкан буласыз. Ул сезнең хакта барсында сөйләп бирде ди. Һәм язулы кагаз күрсәтә. Алайса дим мин, Құрмаш белән күзгә күз күрештерегез. Икенче көнне коридорда Құрмашны күрдем. Ничек булай булды соң дип ачылып пышылдый Құрмаш. Неужели син мине саттың? Миңа да синең хакта шулай диделәр дияргә генә өлгердем. Шунда ук надзиратель килеп җитте. Берничә көннән без Құрмаш белән күзгә күз очраштык. Шунда гайнан Хисаметдиновның 40-кышлык эше турында мин берни белмим. Листовкаларны мин бер үзем генә тараттым диде. Бүтән гаепне үз өстенә алып, Құрмаш мине коткарып калды. Муса Җәлилнең кызы Чулпан Җәлилова. Уже прошло много десятилетий со дня гибели моего отца, но в этот день каждый раз сжимается мучительно сердце. И я представляю, как в Плёцензее шли 11 наших героев, и свидетельские показания говорят о том, что они шли мужественно и тихо пели свою родную татарскую песню. Я каждый год с семьей этот день встречаю в Казани, для того, чтобы отметить вместе с вами и получить какое-то тепло и вспомнить о наших героях. В этом городе я последний раз видела отца и последний раз прощалась с ним. И поэтому 25 числа я всегда стараюсь быть здесь. Уже прошло много десятилетий, и много новых поколений выросло. И у этих новых поколений другие ориентиры, другие жизненные цели, может быть, но я надеюсь, что они никогда не забудут наших героев, всегда будут помнить, как они самоотверженно, мужественно боролись ради жизни всех будущих поколений, и как мучительно им было думать о том, что, может быть, весть об их борьбе не дойдет до Родины. Мысль о забвении была очень горькой, и мы это читаем в обжигающих своей достоверностью, своей подлинной правдой стихах из Моабитской тетради. И поэтому так я благодарна всем, кто приходит в этот день сюда, потому что
нельзя забывать нам о том, что эти люди, наши герои, наши 11 героев, и в том числе мой отец, что они сражались ради жизни, и что ни тени предательства, ни тени даже какой-то мимолетной мысли о том, чтобы сохранить свою жизнь, не было у них. Они потрясающе честны и мужественны были. Я знаю, что в этот день не только мы с вами здесь стоим в Казани, но у памятника Джалиля сейчас в эти минуты в Москве собрался народ, в Петербурге у памятника опять-таки Джалиля, в Оренбурге, в Челябинске, в Екатеринбурге. И все мы должны помнить о том, что у нас есть следующее поколение, и должны стараться, чтобы память о наших героях была вечной. Рахмат сизга. Вечная память. Халыкара премиялар лауреаты Рүстәм Насибуллин. Татарстан Республикасы Муса Жәлил премиясы лауреаты Шағир Ғазинур Мұрат. Hüküm etme, hüküm itilmezsin. Көктен инген тәуге хабарdır. El-Misak'tan kilgen kitap süzün, hakaretleu yazık, haramdır.
Уғылы түгел, туғылы бұл керек. Шулай құшқан китап ешәрге, қассаплықты кәсіп иткен ішін, құпқанды бұл жерде мақшарда. Күн қан қиышы, жан қиышы болып, барымтаға барма күшіңе, халам білән түгел, халал білән, яшау индірген кішіге. Яманлықны, ялған білән ямау, илге киген иң зор қазады. Илде хаман канун жайгенде, озғынлықта шулай озады. Китап сөзі иңгештінде жерде, қорыш жолда күя өтмеген. Илде хаман канун жайгенде, илнің башы шықмас фітнеден. Бір кануны мінге түрленгенде өзіміз, Сират көпірінде кешербіз көп. Тұтта алсақ, китап сөзін біз. Шағиры Гүлісе Батталова. Ай тұтылған түнде, көклер өксіз қалған мезгіл, сұң тәубелер шушындадыр, телміртелер, ялғыз қаршық ләхәулесін пышылдады. Юатлар, қорқыныш жоқ, күлеге ол бары, имеш. Көкні аңлау мүмкін мүсің, жерге тамыр жейген келеш. Шым қапшады шырмаларыны, тәрәзлерде көрді өзін, тіл ұшында кірмекленді ұнытылған изгі исім. Бармақ янап ұзды біреу, имеш жернің күлегесі. Сақлап қалды, білмедікті, бір қаршықның ләхәулесі. Жәлил білән Булатов үзләренә рәхимлек булыр дип ышаналар иде. Чөнки хөкем карары чыкканга инде күп вакыт үткән. Бу өметләнергә нигез бирә иде. Шагыйрь күп яза, ләкин нәрсә яза ул? Анысын без белмибез, ул язганнарын кат-кат укый да йыртып ташлый. Аннары бер ноктага тükәлеп, озак кына уйланып утыра. Ни турыда уйлана ул? Анысын да без белмибез. Тик ара-тирә "Я Алла" дип күрсенеп куйганы гына ишетелә. Шагыйрь итальян телен өйрәнергә теләде. Без көн сайын шул эш белән шөгыльләнә идек. Ул фразаларны тиз ятлап ала, кабатлап йөри. Көн сайын мине итальянча сәламлый иде. Buongiorno! 1944 елның 20 июлендә Гитлерга һөҗүм булганын без төрмә сакчыларыннан ишеттек. Безнең күңелдә ышаныч туды. Тик һөҗүмнең нәтиҗәсен ишеткәч, кабат рухыбыз төште. Фюрер үлгән булса, шагыйрь исән булыр иде. Безнең эшләрне Гиммлерга тапшырдылар. Ул аларны тиз хәл итте. Көн сайын 17 кешене җәзалап үтерә башладылар. Иртән иртүк тұрып, Плецензия түрмәсенә бардым да, түрмәдәге поп белән күрешеп сөйләштем. Ул татарларның 12-дә атылачаклары турында әйтте. Иртәгесен сагат 11-ләр тирәсендә поп белән бергә атылачак татарлар янына кердем. Каушап калдым. Ни әйтергә белми тордым. Нәрсә әйтсәң дә килешмәс кебек тоела. Ашык күренеп тора. Барысының да күңелләре төшкән. Барысы да аптырашта шашып калганнар. Аларның соңгы минутларын көтеп утырулары шиксез сагышлы бер күренеш иде. Коръәнне иң башта Алишка суздым. Алиш әкрен генә күтәрелде дә һәм елап җибәрде. Барысы да җан нәрәхәтеннән газап шигәләр иде. Гариф Шабаев янына барып,
Жәбірләмәділер ме деп сұрадым. Yok, жәбірләу болмады деп жауап берді. Барысы yanına барып Құр'анны суздым. Барысы да Құр'анға қолларын салып, бәхил деп жауап берділер. Ахмет Симай Құр'анны сузғаннан соң Усман әфәнді бұлай оқ болыр деп көтмәген едік деп жауап берді. Ең соңынан Мұса янына бардым. Мұса Құр'анға қолын салды да, бәхил бұлығыз. Нешләтәсің енді? Язмыш. Бізні өтірілер деп көтмәген едік деп жауап берді. Татар Информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер,
күзәтү.